Бек зур рахмат, бек зур рахмат. Койфа Мүбәрәкше кызы иртәннән бирле котлаулар кабул итә. Бер-бер артлы ишектә дә кыңгырау тынып тормый. Беренче санлы мәктәптә укыткан үзенең 1967 елгы чыгарылышының 10-нчы А сыныф укучылары килеп керде. Алар укытучыларына котлау сүзләре, чәчәкләр һәм истәлекле бүләк тапшырдылар. Койфа Мүбәрәкевна бик дөрес укытучы. Үзе шаян, үзе дөреслекне ярата, үзе эшне ярата торган укытучыбыз. Район башлыгы урынбасары Ринат Хамидуллин да аның укучысы. Ул да укытучысын юбилее белән котларга килде. Койфа Сүлейманова үзенең дәрәҗәләргә ирешкән укучылары белән горурлана. Минем моннан 50 ел, әйтик, 55 ел беренче мәктәпне бетергән иң якын 5кә генә укыган укучыларым. Алар алдынгы сафта булдылар һәр вакытта. Үзләренең эшләре белән бөтен баулы халыкларына түгел, бөтен район халыклары аларны белә. Неш мен шушы егетләрем белән, Ренат белән, Фәрит белән горурланам. Шушындый егетләр укытып чыгарганым өчен. Койфа апа сугыш чыры баласы, шулай да белем алырга омтылган. Алар гаиләсендәге 8 баланың 6-сы укытучы һөнәрен алган. Сугыш еллары туры келде. 6-быз да укытучы. Барыбыз да әтине беренче сугыш башлангач ук армия калдылар. Әни барыбызда да безнең мәктәптә авылда 4 классқа кадәр генә 7 классына 3 километрга барып укыдык. Педушилишина 30 километр. Ветеран сүзләрен чәешелгән һәм эшләгән елларын укучыларына багышлауы белән ул бик бәхетле. Индира Сайфуллина, Артем Артемьев, Баулы телевидение.